Bizne Allah hidayetke kundirgen, көңілләребезгә иман нурын иң зиннәтле нәрсә итеп урнаштырган Аллаһ Субханаһу ва Таалагә хәмд сана мактауларыбыз, Пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салават шәрифәләребез булса иде. Асылланып, тәһарәтләнеп, Аллаһның йорты Бәйтуллаһга ниятләп килгән, фасау иля зикриллаһи, Аллаһның зикренә ашыгыгыз, кытылуга ашыгыгыз дигән әмергә буйсынып, шушы күркәм мәчеткә килгән газиз кардәшләрем, ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху. Мубарак булсын җомгаларыбыз, мубарак булсын Шәввал аеның актык җомгасы. Аллаһ Субханаһу ва Таала Рамазан аенда ай буе тоткан уразаларыбызны, Шәввал аенда тоткан 6 һәм аннан да артыграк тоткан уразаларыбызны, нәфилләребезне, казаларыбызны Аллаһ Тәала кабуллардан кылсын. Илләребезгә, көннәребезгә Аллаһ Тәала иминлекләр, тынычлыклар бирсен. Киләчәк Рамазанны Аллаһ Тәала саулык, сәламәтлек белән ил көн тынычлыгында күргән насыйп әйләсен. Аллаһ Субханаһу ва Таала ике җомга арасында вафат булган кардәшләребезнең Аллаһ Тәала рухларын шат кылып, бәндәчелек белән кылган гынах хаталарын гафу әйләсен. Калганнарга Аллаһ Тәала хәерле сабырлыклар бирсен. Ике җомга арасында дөньяга килгән сави балаларыбыз саулык, сәламәтлек белән, тәүфик, хидayat, истиқамат белән дөньяга килгән балалар булсыннар. Ике җомга арасында мәчет мәхәлләләребезгә, мәдрәсә шәкертләребезгә биргән хәйр садақатларны, иганәләрне Аллаһ Тәала кабуллардан кылсын. Шушы араларда балаларыбыз мәктәпләрне тәмамлыйлар. Аларның инде саубуллашу кичәләре, шушы последний звоноклары була. Шушы балаларыбызга Аллаһ Тәала хәерле, файдалы гыйлемләр алырга, шушы гыйлемлекләре белән киләчәктә гамәл кылып, киләчәктә ватаныбызга, динебезгә, халкыбызга, мәмләкәтебезгә хәерле, файдалы, игелекле балалар булсыннар. Ай Рабби зидни илман нафиган дип балаларыбызга өйрәтергә кирәк. Барганда, мәктәпкә барганда, 1 сентябрьдә экзаменга барганда, нинди генә матдә булса да, нинди генә предмет булса да, физикамы ул, математикамы ул, астрономиямы ул, нинди генә матдә булса да, Рабби зидни илман нафиган, и Раббым файдалы гыйлемне арттырсаң иде, файдалы гыйлем бирсәң иде дип балаларыбыз сорарга тиеш булалар, һәм дә без балаларыбызга хәерле, файдалы гыйлемлекләр сорарга тиеш. Аввалул илми магрифатуллаһи, иң беренче зур гыйлем нәрсә? Иң беренче гыйлем, иң основной әһәмият гыйлем ул да Аллаһны тану. Аллаһны тану булмаса, калган нәрсә файдасыз. Дөньяда бәлки аның өчен медаль алалардыр, грамота алалардыр, акчасын алалардыр, пенсиясын алалардыр. Әгәр дә шушы гыйлемдә Аллаһ Тәаланы тану булмаса, ахиратка бер нәрсә дә калмый, хабаән мансура, тетелгән тузан шикелле булып кала. Шуның өчен мөхтәрәм азиз кардәшләрем, балаларыбызга туганчы ук дуа кылырга тиеш булабыз. Балаларыбызга инде шушы 3-4 яшьтә аларга динне, гыйлемне, намазны инде 7 яшь тулгач, уң белән сулны аера башлагач, аларга шушы намаз белән буйырсак, ул вакытны иншаалла балаларыбыз тәртипле, тәүфиклы була. Әлхәмдүлиллаһ. Зур сөенешебез бар, уразаны тоттык. Әлхәмдүлиллаһ, кабатлап әйтәм, шушы ай буена әлхәмдүлиллаһ мәчетебез тулык булды. Тарихларда, ифтарларда кешеләр бик күп булды. Хәтта намаз укымаган кешеләр дә ураза тоттылар. Кайберләре инде киләсе Рамазанда намазын да укый башлармын дип ниятләп торалар. Әлхәмдүлиллаһ. وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ إِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُوقًا. Аллаһ Тәала Коръән Кәримдә әйтте, хаклык килде. Хаклык ул дин, хаклык ислам, хаклык Коръән, хаклык Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм, хаклык килде, ялган качты. Ничә еллар безне ялганлап йөрсәләр дә, ничә еллар шушы сиясәт әгәр дә динсез барган булса да, барбер ахыры чиктә дингә кайттык. Хәтта үзебезнең түрәләребез дә, президентларыбыз да, элекке булган президентлар да намазга басып, кеше алдында булса да, хәтта теге камера алдында булса да, кулларын күтәреп намазларын укыйлар. Ул да бик зур сөенеч, әлхәмдүлиллаһ. Гыйбадәткә сабыр итәргә кирәк. Сабыр, 3 төрле сабырлык бар. Шул сабырлыкның берсе авыр мәшәкать, бәла, каза килгән вакытта сабыр итеп калу. Соңыннан инде кычкыргач, таглагач, җылагач, әллә нишлек Аллаһ Тәаланы Аллаһ сакласын сүккәннән соңра, эй, сабыр итмичә хәл юк инде, что сделаешь? Конечно, буду терпеть дип кенә әйтү түгел.
Peygamberimiz aytты: "As-sabru inda sadmatil ula." Sabırlık ol, belek kilu bilen. Ayttılar eken telefondan falan нәрсе bulgan, yırtın yangan, balan ölgen, tigisi gariplengen, hatının ölgen deyip ayttılar eken, şu vakitni eng birinchi inna lillahi ve inna ilayhi raciun desek, Allah Teala şu belani, koyganı, hasretini de yaxşılıkka eylendire de koya. Allah Subhanahu ve Teala bilüşü. Kaçan canını alırga, nişik canını alırga. Tağı da kişinin meşakkat kilgen vakitte, ağırlık kilgen vakitte, ikinci zor sabır itatirgan нәрсе, Allah Teala bizge farz etti namazını, urazanı, zekatını, başka türlü hacını, cihatını, mana şuşu eybirlerge sabır itip şu eybirlerini utev, en zor sabırlık şuşu. Ertengi namaz bugün saat 2'de nişede. Jıqının en temni vakti, yasiga vakti soğun. Jıqlısı da kile, tırası da kilmi. Ayye mana şuşu ağırlıklarga sabır etu. 18 saat uraza tutırga kerek. Qayalımında 18 saat, 3 saatte aşamasan, aşısı kile başlı. Mana şu vakitini sabır etu. Allah Teala farz etken gamelge, şuşu gibadetke sabır etu. En zor sabırlık, muhterem aziz kardeşlerim. Gibadetler jengil tugul ağır. Bigirek de namaz gibadeti. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'inde inneha lekabiratun illa alel khashirin. Namaz ol bik ağır нәрсе. Namaz ağır gibadet. Lakin Allah Teala'dan şın korku bilen korkkan, ihlası bulgan, Allah'a muhabbeti kişili bulgan bendege namaz bik jengil нәрсе dedi. Athqalu salati alel munafiqi el-işa vel fecr. Münafık için en ağır namaz qaysı namaz? Münafık için ertengi namaz bilen kişki namaz. Şunun için muhterem cemaat namaz okuyan vakitte bu namazım, mana hazır bu cımğa namazım, ile namazım, akşam namazım, aktık namazım tugul miken, ikinci namazga hattık yaşlay alır mı miken deyip ki ennehu salatul muwadda, indi sabbullaşu namazı tugul miken deyip namaz ihlas bile okusak, ol namaz inşallah kabul bula. Lakin jengil bir нәрсе var. Ayye jengil bu нәрсе barğızda anı bilesiz, lakin şunun turunda bir kıskağına bağışlamakçı bolam, ol da bulsa zikir. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'inde fezkuruni ezkurukum. Siz beni zikir etiniz, siz beni iska alığız, men sizni iska alırım diye. Siz beni selamet vakitlarınızda, güçlü vakitlarınızda, boy vakitlarınızda, gayretli vakitlarınızda, yaş vakitlarınızda, ayye uruş etmişliğin nikani bulgan vakitlarınızda siz beni iska alığız, men sizni ağır halga düşkəş iska alırım dedi. Qayber kişiga aytsan 65 boldu bit, indi sana 70 boldu bit, indi sana taşla ol işingni, indi sana pensiyada hikmet bire, ayda namaz okırga dese, yok я еще не созрел, я еще не поспела, я придет время оқи башлайм ди. Bilmeybiz kaçan biz sazireyim, kaçan biz paspeyim. Şunun için Allah Teala'nın eceli aytıp kelmeyi. Şunun için de mena muhterem aziz kardeşlerim, şu namaz, zekat, ruza, hac, din yolunda izgilikler barsı da farız. Ama lakin bir amel var olda bulsa mena şu zikir. Fezkuruni ezkurukum. Siz beni zikir etiniz, men sizni ağır halda çıkaş zikir ettim diye Allah Teala. Eğer de kimgedir aytsan, mena men keşe buldum simpoziyumda, konferansiyada, keşe bir zor jıyılış buldu, anda bik zor alimler, kişiler buldular. Şunda senin turunda silediler. Seni maktadılar. Senin turunda yaxşı sözler ettiler. Senin tarihini, senin tercüme halini, avtobiyografiyini silediler. Hem seni şu kadar matur etip silediler dese, şu konferansiyada bulmayan kişi seni qaralı, действительно benim turunda silediler mi? Действительно про меня говорили, хвалили про меня. Ayye silediler. Muhterem cemaat kişi bugün sili, bugün maktı irtega hurli. Lakin Allah Teala ayta, fezkuruni, siz beni iste alığız, iste tutuğuz. Men sizni iske tutuşırım diye. Allah Teala bizni iske tutuşıra kaçan, mana şuşu boğazımızga ölüm kelgen vakitte Allah Teala bizni iske tutuşıra. Ağırlık vakitte Allah Teala ağırlıklar bizni jengileyte turgan bola. Bir vakiga anı siz bilseniz de, işitseniz de iske tutuşuru kerek barbar. Medine'den, Mekke'den Medine'ye hicret kılgaç, yarlı sahabeler, şularının arasında Ebu Zer bulsun, Ebu Hureyre bulsun, Ebu Der bulsun,
Алар нишләделәр? Аларның рәтләп акчалары да юк, ләкин Пәйгамбәребезгә ихласлары көчле, Пәйгамбәребезгә янында йөриләр, ярдәм итәләр. Шулар күрәләр Мәккә байлары. Шушы Пәйгамбәребез белән кайберләре һиҗрәт кылган араларында Абу Бәкр, Абдуррахман ибн Гауф, шуңа ошаган байлар малларыннан закат бирәләр. Намазын да укыйлар, уразасын да тоталар. Din yolunda cihat da итәләр. Ләкин шуның белән бергә әле үзләренең малларыннан, зәкатларыннан бирәләр, тараталар, юллар төзиләр, мәчетләр салалар. Шушы мискиннәр, фәкыйрьләр Пәйгамбәребез янына килделәр дә нәрсә диләр? Инна ихванана ал-агния юсаллуна кама нусалли ва ясумуна кама насум ва юджахидуна кама нуджахид валакин индахум фудула амвалихим фаятасаддакун ва ла наджиду ма натасаддак. Менә безнең арабызда шундый байлар бар. Алар намаз да укыйлар, ураза да тоталар, изгелек тә эшлиләр. Ләкин шуның белән бергә алар үзләренең малларыннан, байлыкларыннан тараталар. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: أولا تجدون ما تصدقون به قالوا لا يا رسول الله. Пәйгамбәрбез әйткән ссездә нәрсә булса да бирергә әйберегез юкмы? Что у вас ничего нет, чтобы дать? Закатмы, садахамы? Юк, я Расулуллах. Безнең үзебезгә җитәрлек акчага ризыгыбыз да юк, кайбер вакытны киергә киемнәребез дә юк. Шундый вакытта бирү генә түгел, үзебезгә дә җитми. Бүген дә җәмәгать арабызда шундый кешеләр бар. Кайберләренең анда зарплаталары ниже прожиточного минимума, үзенә дә җитми, әле баласына да ярдәм итәсе килә, оныгына да бүләк аласы килә, тигендә дә ниндидер шатлык китерәсе килә бүләкләре белән. Каян да бирергә. Арабызда шундыйлар бар, кайсылары әлхәмдүлилләһ мәчетләрдә салалар, яшерин изгелекләр дә эшлиләр, тараталар тигендә монда, әлхәмдүлилләһ андыйлар да бар, Аллаһка шөкер. Кайсылары менә шулар турында шушы фәкыйрьләр килеп Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямга зарланырга килделәр. Я Расулуллах, безгә нәрсә булса да ирәт. Безгә нәрсә дә булса да ирәт, без шулар шикелле әҗерле, саваплы булыйк дим. Без ди бу шушы байларга караганда да артыграк изгелекле буласыбыз килә. Без дә әҗр савапны күп җыясыбыз килә дигәч, субханаллаһ. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бер әйбер өйрәтимме сезгә ди? Bir öğretimi sizge de, eğer de şunu işleseniz, siz tigi baylarga karaganda da alga gitken bulasız. Uydeti вперед, hem sizin artığınızdan bir kimde kovup gitmi. Bir öğretim mi de? Subhanallah. Nerse iken ol? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem nerse de? İza sallaytum tusabbihun Allah salasa ve salasin, tahmidun Allah salasa ve salasin, ve tekbirun Allah arba'a ve salasin ve hada mi'e. Namaz okuğandan son, 33 mertebelen Subhanallah, 33 mertebelen Elhamdülillah, 34 mertebelen Allahu Ekber, mene şuşu yüzüne aytınız dedi. Karağız. Әлләнесе кайдыр тагы дополнительный работа алып, акчаның таратасы юк, кемгәдер эмәгә барасы юк. Тагы әллә нинди авыр эшләр эшлисе юк. Пәйгамбәрбез әйтә, шушы фәкыйрьләргә, ярлыларга сез намаздан соң 33 мәртәбә белән тәсбих. Шуның өчен мөхтәрәм газиз кардәшләр, кайбер вакытны ашыгабыз. Торопимся, быстренько встаем и уходим. Некоторые демонстративно уходят, чтобы другие видели. Вот мы вот так мы придерживаемся сунны и так далее, и так далее. Sünnet mene bu. Elbette imam bilen kışkırıp birisi artlı birisi aytu da şart değil. Ama lakin namazdan son 33 tapır subhanallah, elhamdülillah, Allah ekber deyip aytıp dua kılıp koysak özümüzge sırap. Allah'ın indi baylar, hayır bergen baylara karaganda da Allah Teala ecrin köbrek yazır dedi. Şuşalarga Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem öğretti. Subhanallah. Ham şulay bulada. Tegiler siyinip kileler meşitke namaz okurga, mena şuşu yarlı fakir muhacirler kileler de tesbihlerini tartalar, Allah ekber, subhanallah, elhamdülillah iteler de ağlarını baylar köbegeç, Abu Bekir hem başkaları körgeç, nerse buldu bu? Nişlisiz siz? Biz mena Peygamberimiz yanında bulduk. O bizge mena şuşu nerseni iretti sallallahu aleyhi ve sellem. Şuşu nerseni iretti, şunun için biz mena şundi ecir sevapka yiyemiz.
Dediler de ikinci namazda, bu ikinti bulgandırıp akşamda qarasalar tigi baylar da tesbih aytaylar. Subhanallah, elhamdülillah, Allah ekber tigi baylarga da ecir savap gerek. Balar da tesbih aytaylar da bu yarlılar tağı bunu körerler de tağı da bizden arttırdılar. Bu deyip Panovi возвращается Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yanına. Koytalar ya Resulullah, sen bizge şu şey birini iretken idin. Biz bek seyingen idik, şatlangan idik. Hazır biz kurduk şu baylar sadakasını da bireler, zeketlerini de bireler, izgiliklerini de onlar da tesbih tartıp otura digeş. Hada fazlullah yu'tihi men yasha. Bu Allah'ın fazileti. Bu Allah'ın bereketi. Eğer kim kimni tıya ala izgilikten, bir kişi ikinci kişini izgilikten tıya almıyor. Lakin bu izgilik elleni ağır izgilik tugul. Bu neyse? Bu zikir tesbih. Zikir. Аңғар тахарат да керекмей кайбер вакытны. И омовение не нужно. Даже если у тебя гаурат видно тоже. Аның өчен кыйбла да керекмей, аның өчен башка нәрсә дә керекмей. Bir хәл булды икән, инна лиллаһи ва инна илейһи раҗиун. La ilahe illallah, elhamdülillah, maşallah, subhanallah. Менә şu sözlerini elendi, әниләрне искә алып, elendi матларны искә алып, авырлык килгәндә яки ашатлык килгәндә сиенеп, кирәкми җәмәгать, менә şu әйбер җитә. Адам алейхиссаламны Аллаһ субхана ва тааля яратты һәм җан бирде. Җан бирде, аңар җан ирде дә нәрсә Адам алейхиссаламның иң беренче әйткән сүзе нәрсә булды? Elhamdülillah. Allah Teala нәрсә диде? Вализалика халактук. Менә шуның өчен мин сине яраттым җир йөзенә. Ва ма халактул джинна вал инса илля лиябудун. Җиннәрне булсын, адам баласын булсын, мин сезгә, сез миңа үземә гыйбадат кылыр өчен, сәҗдә кылыр өчен яраттым ди Аллаһ Теала әйтә. Эшкенлек дөнья үтә дә китә. Mal da kala, maşina da kala, ir da kala, hatun da kala, bala da kala. Lakin менә шушы zikir, tasbih, namaz, izgilik bütünümüzde özümüz bilen baratırgan bola cemaat. Kayber vakitne менә şuшы namazını әле укый алмыйм әле, вакытым юк дигән кешегә дә менә şuшы укымасаң укмассың, ярар. Килер вакыт укырсың, ләкин менә бу әйберне субханаллах, элхамдүлиллах, Аллаһу акбар һәм нәрсә ла илаһа иллаллах. Musa aleyhisselam sırrı ya Allah mина iretti bir dağını di. Bir en zor dağını mina iretti Musa aleyhisselam. Nidir başkalara qaraganda da kübrek zikir, bu kübrek tesbih aytası kile Allah subhanahu wa ta'ala nesadi kul la ilahe illallah. La ilahe illallah dibeyt. Andan da artıqıraq bir nerse de yok. Gıbedet kılarga yaraklı bir zat yok. Bir Allah Teala'na Muhammedur Resulullah inde bu biz Müslümanlar Peygamberimizni Muhammed aleyhissalatu vesselam Allah'ın hak elçisi ham Resulü. Начало единобожия. Allah'ın birlevinin en başı la ilahe illallah. Менә шушы zikirni kübrek aytırga gerek. İde jıqlay almışı yatabızmı? Qayadır seferge gittik mi? Qayadır hokey oynayabız mı? Balıkta mı? Qaya mı? Şunda ağır tugul bit. La ilahe illallah. Subhanallah ve elhamdülillah ve la ilahe illallah ve Allahu ekber. Tağı bir hadisini iske alabız da anlarsın. Vakti bıstığız. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem etti. Kelimetani hafifetani habibetani alarrahmani thaqilatani fil mizani ve hafifetani alal lisani. Subhanallahi ve bihamdihi. Subhanallahil azim. Allah'ın indi zor vaazlar söylegençi, kim nedir Ali bütün cehennemni, cennetni bilmişi, fariştelerini, firavunlarını bilmegen kişiye nesedir iretesin kilse, aydelim ne şundan başlayık. La ilahe illallah. Hem Peygamberimiz aytti, bir söz var, iki söz var, kelimeten, iki söz. Jingilgine iki söz. Habibetani alarrahmani. Allah Teala'ga ol bik yakın, любимые слова Всевышнего. Для Всевышнего любимые слова, ثقيلتان في الميزان. Mizanda en ağır, tilge en jingil, Allah Teala'nın en seven eybirleri, nerse? Subhanallahi ve bihamdihi, subhanallahil azim. Musa aleyhisselam ayta ya Allah mına bir dua iret. Şu duanı okusam men senin karşında dereceli cennetli bulam degeç Allah Teala la ilahe illallah deb aytdi.
Соң Мұса алейхиссалам шулны гынамы, башка нәрсә юкмы, шул җитәме дигәч, шул вакытны Пәйгамбәр Аллаһ субхана ва тааля Мұса алейхиссаламга әйтә: "Әгәр дә белсәң, 7 кат самаватил сабга вал арадин сабга, 7 кат күк, 7 небес, 7 кат җир, ва ман фиха, шул күктә һәм җирдәге булган бөтен халкы белән, бөтен биналары белән, бөтен байлыклары белән, шуларны 7 кат күкне, 7 кат җирне бер мизанга, бер таразга, бер үлчәүгә куйсаң, положишь на одни весы, ла илаха иллаллах калимасын бер мизанга куйсаң, ла илаха иллаллах шуны тарта диде. Шуның өчен җиңел карарга кирәкми. Әмма ләкин шушы иман калиманы әйткән вакытта, ла илаха иллаллах дип әйткән вакытта уйнап кына түгел. Әби өйрәткән иде, шуның өчен әйтәм түгел. Мәгънәсенә киреп, мәгънәсенә керешеп, телебез белән әйтеп, күңелебез белән аны дөрестләргә кирәк. Ва тасдиқун бил қалб. Нәрсә дигән сүз? Гыйбадат кылырга яраклы зат юк. Нет божества, кроме Аллаха. Әгәр дә шуны әйттек икән, ул вакытны без намаз укырга тиеш. İslam tarixini okuyuz. Aytamiz falan kişi imanға kelgan, falan kişi, falan kafir, falan mushrik, falan anda kim Qurayshit imanға kelgan, İslamni qabul etgan degan so'zning ma'nosi ul til bilan tugul qabul etdi ekan, ul bütün aның amali bilan, harakati bilan, bütün aның farzi, vajibi, sunnati, mustahabi bilan qabul etgan. Бар бит орысның бір сөзі: женщина не может быть наполовину беременной, или беременной, или не беременной. Шуның шикелле, бұл не? Мына этнический мусульманин, татарин, фәлән, мусульман икән, мусульман. Иман калимәннән соң намаз. Намазың юк икән, иманың зәгыйф. Аллаһ субхана ва тааля ишеткәннәребез белән гамәл кылырга насыйп әйләсен. Аллаһ тааля һәр беребезнең дә кылган изгелекләрен кабул әйләсен. Илләребезгә, көннәребезгә Аллаһ тааля хәерле иминлекләр, тынычлыклар бирсен. Аллаһ субхана ва тааля ачлыклардан, суыш афәтләреннән сакласын. Шуның өчен күбрәк менә шушы әйберне: Аллаһумма антас салам ва минкас салам, табаракта ва таалайта я зал җалали вал икрам дигән шушы сүзне, дуганы, зикрне күбрәк укыйк. Bu da olsa Allah'ın sıfatı, Rabbim bir selam, tanışlık, ilibizge, rayonumuzga, şehrimizge, cumhuriyetimizge, bütün dünyaya iminlik bir dip Allah Teala'dan sırık, şu kan tügüler, başka türlü rencitüler, hatın kızlarını tıl kaldırırlar, balalarını yetim etüler tuktasaydı, Allah Teala cuma gününe kılgan dualarımızı kabul kılsaydı. Ve aqulu qavli hâzâ ve estağfirullahal gaffara li ve lekum ve lisairil cemaatil muslimin hadirin ecma'in. إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم السميع الدعاء.